Сугуянан әнкәй кайтып килә, каз каурые алган кулына, чәчләренә җылы карлар булып, талы мамыгы ява тынығына. Чәчләренә җылы карлар булып, талы мамыгы ява тынығына. Хәтерлимен кәй күпме еллар, шушы сухмаклардан узганын, эзләп төштем икән сагынып ул, чишмәдән су алган кыз чагын. Эзләп төштем икән сагынып ул, чишмәдән су алган кыз чагын. Шул чакларга алып кайтарасыман, атлар уйнап йөргән үзәннән, туган җирләр әнкәй белән бергә, бик үзгәргән инде үзгәргән. Туган җирләр әнкәй белән бергә, бик үзгәргән инде үзгәргән. Сугуяннан әнкәй кайтып килә. Айнур меня с удовольствием пригласил на этот замечательный концерт. Это приглашение я принял с большим удовольствием. Тем более работать с живой командой это особое удовольствие. Таких концертов, наверное, нет пока у нас на нашей татарской, башкирской эстраде, когда за певцом, за солистом сидит серьезная команда, фанки, хаус-бенд, очень профессиональные музыканты. Программа очень интересная, разнообразная, очень много инструментальной музыки, которую играет Айнур. Вот. И я думаю, что за ним большое будущее. Музыкант экстра-класса, я не побоюсь этого слова сказать. Музыкант экстра-класса, я думаю, что он по праву должен иметь не только всероссийскую славу, но и ему непременно нужно выходить, искать выход на международную арену шоу-бизнеса. Это мое мнение. Вот, я хочу ему от души пожелать крепкого здоровья, огромных творческих успехов, выдержки, самоотдачи и просто человеческого счастья.
Айнур һәм Халид Фатиховтар. Рәхмәт, егеттер. Рәхмәт.